Қонақхана бізге рахметіңіз. 26 октябрь күні, яғни бүгін Сайдаш мәдениет өзегінде Қазан шәһәрінде Бұлғар радиосының шираттағы зор концерті болашақ. Һәм әлгі концертта қатнашушы егетлер біздің бірісі жерші Илгиз Хасаншин бізде қонақта. Хайырлы күн, достым. Хайырлы күн, хайырлы кеш. Тәулікнен де уақытына қорылай, сәміз. Рәшет Абы Шамқайым маңа яқташ деп, міне жағат еді, яқташ деп айтсаң да бола. Чөнки сіз Самара егеті. Міне Самарадан Қазанға нешік келесі болдыңыз, нешік болды бұл тарих? Тарих мана тарихын сөйлеп кетсем одаға күнде жетмейінді. 2013 жылына 11 сынып тәмамлап, Сухаримді кептіріп дегендей кеттік Қазанға. Біріншінде мен Әлмәт шәһәрінде музыка келетін оқыра кірген едім. Анда далғанары баян бойынша оқыра кірген едім. Шонан соң бетім тоқтайлы барып қарайық әлі деген фикір білән Қазанға келіп, Салатауы жетекілеген эстрада бөлігіне оқыра кірдім. Шондан әкіртігіне бейнемені кетті енді. Һәм безнең кызыксындырган сорау бүгенге көндә Самара татарлары ничек яши? Самара татарлар дигәннән үземнең авылга алдашларыма да сәлам итеп үтим әле. Самара өлкәсе Камышлар районы Яңа Усман авылында яшәп ятучы барлык туганнарыма, авылдашларыма кайнар сәлам җиткерим. Бу минем миссия, читтән килгән кешенең ул авылдашларына сәлам әйтү. Самара татарлары бер урында тормый, алар тагын да татарлаша дип әйтим бу инде. Татар телен бездә Камил беләләр дип әйтсәм дә була, чөнки мин менә чагыштырам 2013 елны киткәндә хәзерге вакыт белән яшьләр татар теленә омтыла, дингә дә шулай ук, шуңа күрә бер дә артта калмыйбыз, алда барабыз дип әйтик. Османда үзегез татар мәктәбендә укыдыгызмы? Османда без алыбыз татар, ләкин мәктәп русчарак инде. Ләкин бар өне шул итеп, субханалла, бик матур татарча сөйләп. Калганын монда өйрәттеләр инде. Минем менә баярак сөйләш дип. Анысы да әйбәт бит инде. Җыр буенча кемдә укыдыгыз? Җыр буенча минем устазым вокал буенча инде Татарстан халык артисты Илсур Абисафин иде. Кафедрабызны җитәкләде инде Салатов Фатхетдинов. Ул инде соңгы сүзне ул әйтә. Бетте. Менә шулай. Кире Булгар радиосы концертына әйләнеп кайттык. Нинди җыр башкарасыз? Бүген менә сездән соң хәзер туп-туры китәм репетициягә, концертка ала берсә, әниемнең юбилейны дип багышланган дип җыр яздырган идем инде. Мин һаман да бала әле дип җырны атадык. Аны инде Әлфис Галиевның көйне язып бирде, Илмира Гемаев шигырен язды. Менә шушы җырны ничек кенә булса үтеп кирешлитереп башкарып чыгып булмасмы дигән нияттә инде барабыз инде бүген. Тагын кемнәр катнаша бу әйбәт концертта? Илдар абай белсәм иде. Бик күп татарлар артистлар дип әйттеләр инде, шулар арасында син дә булырсың диделәр дә. Менә шуның белән хыяллар эше берим инде. Рәшит Абы Шамкаев 4нче сәнәттә булсын, җирдә йөрмим, очып кына йөрим. Безнең тапшыруларны даими карап баручылар әлбәттә күрәдер, чөнки без аларны күрсәткәләп, таныштырып, сөйләп бардык бу хакта. Һәм әлбәттә инде бүгенге концертта уңышлы булыр дип үмитләнеп калабыз. Мин дә шуны бетте. Алга таба ниләр бар, иҗат планнары? Иҗат планнары Илдар абай иң мөһиме хәзер вакытта миңа калса, илләребез тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын, барыбыз сау сәламәт булыйк. Күрсәтер. Яшь кешенең аның теге амбициялар дип әйтәләр бит дуслары әле гел алда ниндидер күңел турында йөргән урнаштырган бер максатны, хыялны аны инде булгач күренер әле. Шундый сездә калый. Илгиз достым, без сезнең бик кызыклы клипларны күргән бар. Менә бу эшне алга таба дәвам итәчәксезме? Әллә клип төшерү бик җиңел эшләрдән түгелме? Һәр эшнең дә үзенең авырлыклары бар инде Илдар абай. Клип төшерүне туктатырга исәп юк инде, сау сәламәт кенә булыйк. Чөнки минем 3-4 клипым бар инде, шуның бөтенесендә сценарийда, режиссерда, бөтен административ эшләрне үзем алып барам. Чөнки үземә кызык шулай бер. Шуңа күрә бер ничек күрәм, шулай тәкъдим итәм инде. Чөнки ниндидер теге алдау ясыйсы килми, ниндидер теге Голливуд киноларында кебек ләрсе килешмәгән әйбергә татар халкына килешмәгән әйбер төшерәс килми. Менә гади тормышның нәрсә бар, шуны гына төшерәс килә. Менә уку дәверендә укытучыларыгызның кайсысына рәхмәт әйтер идегез менә, кайсысына? Мин аларны аерып әйтәсе килми, һәммәсенә дә рәхмәт. Мин институттагы сыңа түгел, мәктәптән үк башлап, балалар бакчасыннан үк башлап бөтенсенә рәхмәт әйтәм, чөнки минем менә шушындый хәлгә, шушындый кайфиятта, шушындый акыл топлап утырганым өчен, сезнең кырда утырган менә бу кичкенә генә җиңү минем өчен, чөнки мин беренче тапкыр шушындый зур студиядә, сезнең каршыгызда интервью бирәм дип әйтик инде. Аларның нәтиҗәләре, әлбәттә, әнинегә дә, һәм менә шушы барлык укытучыларына да аларга бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде тагын бер сорау, бигрәк тә кызлар сорый инде. Илгиз Хасаншинның гаилә хәле ничек икән, өйләнгән егет мул дип сорыйлар. Мин Илдар абый шулай дип кенә әйтеп куйым. Моның хакында без социаль челтәрләрдә белә алабыз.
Һәм экранда күренгән QR кодлар аша сез бу сорауга җавапны таба алырсыз дип уйлыйбыз. Илгиз белән саубуллашабыз. Сезгә иҗади уңышлар, алга таба да шушындый хәрәкәтчән, тере, иҗади, тынгысыз шәхес булып калырга насыйп булсын. Амин, бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Студиябездә кунакта җырчы Илгиз Хәсәншин иде. Без Болгар радиосының бүгенге концерты хакында сөйләштек. Ул Сәйдәш мәдәният үзәгендә үзә. Тапшыруыбыз үз эшен дәвам иттерә.